Сәлем дуслар, bir атна узып та китте. Димәк, яшьлек тавышы хит парадын башлар вакыт. Бүгенге тапшыру моңлы гына түгел, татлы да булачак. Чөнки без бүген халыкара торт көнен билгеләп узарбыз. Резидентларыбыз баллы ризык ярата микән? Бу сорауга җавап табылыр. Киттек. Хит парадыбызның кагыйдәләренә тугры калып, тавышлар җитмәү сәбәпле бер резидентыбыз белән сау булашабыз. Әлеге клипны соңгы тапкыр карыйк. Явазлык күздә юк, җаннарны өйдә юк. Бүрегә зирәклек гасырлардан килә. Күңелемдә минем рухи гөреш яши. Тапшыруны күптән түгел генә алып барсам да, кагыйдәләрне ятлап бетердем. Берсе белән сау булашкач, икенчесен каршы алырга кирәк. Шулай итеп, экраннарда бүгенге чыгарылышның премьерасы. Карыйбыз. Бик еракта идек без, 70 чакрым җирдән килдек без. Ак калфакның тагылган чагы, ак калфакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы. 70 чакрым якын җир түгел, бер күрешер өчен килдек без. Ак калфакның тагылган чагы, ак калфакның тагылган чагы, туганнарның сагынган чагы. Оренбурдан мамык шәл алдым, алтын тәңкә бирдем жәлләми. Ак калфагымны төшердем кулдан, ак калфагымны төшердем кулдан. Безнең дус ише белән ил тулган. Алтын тәңкә бик зур мал түгел, бер күрешү үзе әллә ни. Ак калфакны
Алсу Семигуллинең фигурасына караганда, аны гомумән баллы ризык ашамый дип уйларга була. Ләкин бу дөрес түгел. Җырчы торт, конфетларсыз тора да алмый икән. Тәм-томнар яратучы резидентыбызның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап 096 кодын юллагыз. Jırların min sağındım Donlar otkan şokta kuşlar kebek Uramlarga шығып қағынdım Туған яғым сенің қадіріңді Шитке китке шоңладым Туған туфрак синен бір қойшанда айрылмасын әдәм баласы Туған яғым синен қадіріңді шитке китке шоңладым Дөньядагы иң кыйммәтле торт $75 миллион тора. Әлеге тортны Араб әмирлекләренең патшасы кызының туган көненә ясап торган. Торт 1 метр 800 сантиметр буйлык подиум формасында ясалган. Ул $45 миллион кыйммәтле ташлар һәм алмазлар белән бизелгән. Менә шулай кылана икән патшалар. Безгә андый кыланулар кирәкми. Безгә матур җыр кирәк. Аны безгә Чулпан Низамова бүләк итәр. Жаным, соңғы хатны Йылы-йылы әрніп язам Сине шашып, сөюләрем Булды микән минем хата Мин бит сине эзелеп сөям
yaşa almayım Unutulup yaratsam da Min bizine üzülüp siyen Bulsan da sin şitning barı Sin bäxitli miňa kıyın Unutma sin mini barı Dilegende göre almayım Senin nazlı gözlerini Sensiz yaşav tügel Bilmeyim uzakka düzermenme Min biz seni üzülüp siyen Bulsan da sen şitning barı Sen bäxitli miňa kıyın Unutma sen mini barı Min biz seni üzülüp siyen Bulsan da sen şitning barı Sen bäxitli miňa kıyın Unutma sen mini barı Sen bäxitli miňa kıyın Unutma sen mini barı Unutma sen mini barı Дуслар, исегезгә төшереп узам. Яраткан җыр яки җырчыгыз өчен тавыш бирү өчен TMTV рәсми сайтына керергә кирәк. Шулай ук җырчыларның кодын 1320 номерына тавыш сүзе белән SMS рәвешендә юлый аласыз. Ә әлеге киләсе резидентыбызга күчик. Aytala miňa qoýdaly sen Hem qoýda ýerimsiň men Qoşan bizning ko'zlar uchrashir Iki yürek bir-birsin tabir Miňa kerak sening ýyly golun Her şah sening ýanynda bolwam Miňa kerakmi şitke şey Sen menim şinga oşmagan düşüm Көктә безнең өчен яnar йолдызлар Бергә кисешер юллар Сизермичә үтәр еллар Бу бары тик башымдагы уйлар Күктә безнең өчен яnar йолдызлар Бергә кисешер юллар Сизермичә үтәр еллар Бу бары тик башымдагы уйлар Başımdagı uylar Tek başımdagı uylar Yıldızlar arasında izleymin seni Sen de şulay izle meni Yürek tınışlanmay seni tapmasam Eğer men seni göre almasam Көрсәтерсең миңа yolunu Кинә сузарсың қолыңны Мен сиңа өндәшермен Сен минеке диярмен Күктә безнең өчен яnar йолдызлар Бергә кисешер юллар Сизермичә үтәр еллар Бу бары тик башымдагы уйлар Күктә
bizning үшін Yonur yıldızlar Birge kesişir yollar Sezilmişi öter yıllar Bu bari tek başımдағы oylar Tek başımдағы oylar Yürek тибәрі сенің үшін Болар едің менің күшім Аршық енішімде болсаң Үндәш меңа жылымны тойсаң Бір егіт гармун сайлы жыры белән күпләрегезнең күңелен яулаган Аяз Габитовта тәмле тамак. Ул да күп кенә балалар кебек әнисе ясаган вареньяларны сеңлесе белән берлектә минутта юк итә ала. Ләкин барыбер үземне кулда тотам. Кирәгеннән күпне ашамаска тырышам ди Аяз. Дөньядагы иң зур тортны Америкада Лас-Вегас шәһәренең 100 еллык туган көненә пешергәннәр. Аның авырлыгы 59 тонн, буе 31 метр, ә киңлеге 15 метр булган. Менә шулай дуслар. Мине һәм киләсе резидентыбыз Фәннур Зариповны бары тик бер сорау гына борчый. Шундый зур тортны ничек ашап беттеләр икән? Алло, Альбина, син меней? Син Америкада түгелмесең? Яра, көтәбез. Альбина кайтам ди бит. Кайсы Альбина? Минең әле кызы бар бит. Саңаны күптән кайткан юк бит инде, кайтырылганда оныткандыр инде хәзер. Менә кайтай, юлга чыккан 2 сәгатьтән кайтып җитәм ди. Ирештің
selamlarım Siňa süýgen ýaryma Bulmaganга ýanymda Güne seni sagyna Dünyada sen bulganga Hyýallarymı qanatly Yaratam dip qabatly Güňelim ýazgatly Dünyada sen bulganga Hyýallarymı qanatly Yaratam dip qabatly Güňelim ýazgatly Quyoş çıkmay, taň atmay Güňe seni yaratmay Güňelimde gazaplay Süýüsüziň uzaklay Dünyada sen bulganga Hyýallarymı qanatly Yaratam dip qabatly Güňelim ýazgatly Dünyada sen bulganga Hyýallarymı qanatly Yaratam dip qabatly Güňelim ýazgatly Bildirişi hislerini Işkın uçak kabıza Alıp gidip yazıma Dörür idim nazıma Dünyada sen bulganga Hyýallarymı qanatly Yaratam dip qabatly Güňelim ýazgatly Dünyada sen bulganga Hyýallarymı qanatly Yaratam dip qabatly Güňelim ýazgatly Әгәр дә сез шәй эчкәндә генә түгел, ә булай да конфет перәник ашап йөрисез икән, димәк сез тәмле тамак. Ләкин моның бер куркынышы да юк. Балы ашаган кеше икеләтә бәхетлерәк була диләр бит. Ә яшьлек тавышын карап җырчылар өчен тавыш юлаганнары эшләтә бәхеткә күмелә ди. Тикшереп карыйк. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп Моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә Хөрмәтле Рита, сезне чын күңелемнән туган көнегез белән котлыйм. Һәм әлеге җырны сезгә бүләк итәм. Һәр ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә Яшә матур бул бәхетле
de barda tili izgi matur tilekler Kabul bulsun şınığa aşsın ihlas eytilgen sözler Tuğan kündəgi tileklerini uyup sal senin köngülüne Yaşa matur bul bəxtli şu tilegim üzüne Tuğan kündəgi tileklerini uyup sal senin köngülüne Yaşa matur bul bəxtli şu tilegim üzüne Yaşa matur bul bəxtli şu tilegim üzüne Siz şokoladdan baş tarta almıysız eken, Резида Бүләковадан sizге киңәш. Кара шоколад сайлагыз. Ул калган бал ризыкларга караганда күпкә файдалырак. Кара шоколадтан хәтер яхшыра. Күзләр әйбәтрәк күрә башлый, реакция тизлеге һәм игътибарлык үсә. Резиданың киңәшләренә колак салыгыз һәм тавышлар юларга онытмагыз. Сезнең тавышларыгыз ярдәмендә 3нче урынга лаек булган җырчыбыз. Карыйбыз.
Гиннеслар китабына керәбез дип Италиядә тонналар пицца пешерәләр. Франциядә миллионлаган кеше дә ашап бетә алмаслык шоколад ясыйлар. Ләкин Татарстаныбызда ел сайын сабантуйлар вакытында пешерелгән шәкшәкләрнең рекордын алар берсе дә уздыра алмас мөгаен. Хит парадыбызның көмеш медаль иясе. Елмайуын күрсәм күкетә түгел, мин янымда тоям кояшыны. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттә мене тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттә мене тыю гомергә. Бер сирпелеп карауларың җитә, йөрәгемдә утлар кабына. Хисләремнән бер аерма дип, күзләреңә карап табына. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттә мене тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттә мене тыю гомергә. Бәхетемне синдә таптым җаным, бер генәм син минем алтыным. Мәңге шулай хисләр суынмасын, бул бәхетем сүнемәс ялкыным. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттә мене тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттә мене тыю гомергә. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттә мене тыю гомергә. Бәхеттә мене тыю гомергә. Тортлар дигәндә күз алдына безнең милләттәшебез Ринат Агзамов килеп баса. Күпләр аның тортларын социаль челтәрләрдә күргәндер. 7 яшендә беренче тапкыр кекс пешергән малай бүген торт пешерү сәнгатенең лидеры булып тора.
Әлеге вакытта Ринат кондитерлык өлкәсендә Россиянең чемпионы булып санала. Ринат Агзамов хәзер безнең янга берәр тортын алып килеп куйса, фигур дип тормас идем, рәхәтләнеп ашар идем. Шундый татлы хыялларга чумган арада, әйдәгез әле Айрат Камаловның җырын тыңлап алыйк. Яшьлек тавышының абсолют лидеры. Алкышлар! Әрну булмас хызыр дөньям, яшәр өчен биргән түзем. Бәхет юрап күзне буап, ныгыт салды язмыш үзе. Артык янмый сүнмәйгәнем, uşak yana dörülep gündem. Bəlur tuyğa jitmey bolmaz, aşığı yok alem, yok aləttüngəm. Рәхмәт язмыш ушы кеше, минем бәхет кайдан белдең. Аяз күккә карый күзләр, җылы uşак ягып бирдең. Артык янмый сүнмәйгәнә, uşak yana dörülep gündem. Bəlur tuyğa jitmey bolmaz, aşığı yok әлі түнгем. Безнең бәхетләйсән төсле, ява безгә күктән көлеп. Илем буяу язмыш үзем, ак бәхеткә куйды төреп. Артык янмый сүнмәйгәнә, uşak yana dörülep gündem. Bəlur tuyğa jitmey bolmaz, aşığı yok әлі түнгем. Артык янмый сүнмәйгәнем, uşak yana dörülep gündem. Bəlur tuyğa jitmey bolmaz, aşığı yok әлі түнгем. Әлем yok әлі түнгем. Шәй эчәргә утыргансыз икән, тәмле ашлар, ә кунакка җыенсагыз, күчтәнәч онытмагыз дигән теләктә, мин Диана Тажетдинова сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр, пока!
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.